Эфирда яңалыклар чыгарылышы без дәвам итәбез. Марс Алиев быел да үзе керткән традициягә тугрылык саклап, Иске Тинчәле авылы мәчетендә зурлап корбан ашы уздырды. Татарстанның агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе моннан берничә ел элек туган нигезендә мәчет төзеткән иде. Татарстан язучылар берлеге әгъзалары авыл мәктәбендә Гомәр Гали музеенда булдылар. Кунаклар арасында хәбәрчебез дә бар иде. Иске Тинчәледә Гомәр Гали музей мәдәният үзәге кебек. Авылга кем генә килсә дә 90нчы еллар уртасында ачылган музейны күрмичә китми. Марс Алиев та кунакларны шунда алып килде. Әле күптән түгел генә анда тагын бер кызыклы экспонат пайда булган. Гомәр Галинең сөргендә чакта салган йортының кабер ташының фотолары. Шулай ук музей кунаклары да аны байыта торалар. Бу музейга инде мин шахсан рәвештә үземнең язган минем 20 китабым бар. Шуларның бер коллекцияларын җибәрергә Алла бирсә, инде минем шундый хыялым, шундый теләгем һәм шундый вәгъдәм бар. Балалар шагыйре Рафис Корбан элеккеге коллегабыз Байрак район газетасында эшләгән елларында Иске Тинчәленең Волга колхозына еш килергә туры килгән. Гомәр Гали музее ачылу тарихы аның инициаторы Мөбарәк Мусин белән дә танышырга туры килгән. Мөбарәк абый белән танышып, нитеп киттек без. Аралаша башладык. Ул килә. Аннан соң үзенең теге истәлекләрен китап итеп чыгару турында кайгырып йөри иде башта. Аннан соң китап чыгаруда да аңа бергә эшләгән булды, булышкан булды. Аннан соң ул җирдә ачырга иде, менә музей ачырга иде һәм Гомәр Гали исемендәге премия булдырырга иде дип. Аннары Казан кунаклары һәм авыл халкы Марс Алиевның төп йорты урынында төзелгән мәчеттә Корбан мәҗлесендә булдылар. Җәлил хәзрәт Фазлыев репрессия корбаннары рухына дуга укыды. Берничә еллык булган бар иде. Бу безнең нигез дип күрсәткәч, әйтәм, ул нигез буш тормаса әйбәт булыр инде дип шундый сүз булган иде. Менә үз нигезләрендә инде матур мәчет бастырып куйган. Кунаклар һәм җирле халык аннары Яңа Шәймирза авылындагы Марс Алиев үрнәгендә авылларны киләчәкле итү, яшәтү турында әңгәмә кордылар, җылы аралаштылар, вәгазьләр тыңладылар. Рөстәм Әхмәдуллин, Нур Кадыров, Татарстан яңалыклары.